Исәнмесез укучылар. Нинди тамырлар соң ул? Квадрат тамыр һәм арифметик квадрат тамыр. Алар арасында айырма бармы? Бүген без шушы сорауларга җавап эзләрбез. Мәйданы 49 квадрат сантиметрга тигез булган квадрат карыйк. Әлеге квадратның ягы нинди озынлыкта булыр? Бу квадратның ягын x сантиметр дип алсак, мәйдан x квадратка тигез булыр. Шарт буенча мәйдан яки x квадрат 49-га тигез. Әлеге тигезләмәнең тамырлары булып 7 һәм -7 саннары тора. Тикшерик. 7-нең дә квадраты 49-га тигез. Һәм -7-нең дә квадраты 49-га тигез. Ләкин тигезләмәнең шартын бары тик бер генә сан канәгатьләндерә. Ул 7. Яки тискәре булмаган сан. Чөнки квадрат ягының озынлыгы тискәре була алмый. X квадрат тигез 49 тигезләмәсенең тамырлары, ягъни квадратлары 49-га тигез булган саннарны 49 саныннан квадрат тамырлар дип атыйлар. Димәк, бу очракта тамырлар 7-гә һәм -7-гә тигез. Билгеләме. Квадраты ага тигез булган санны а саныннан квадрат тамыр дип атыйлар. X квадрат тигез 49 тигезләмәсеннән тискәре булмаган тамырны, ягъни 7 санын 49 санының арифметик квадрат тамыр дип атыйлар. Билгеләме. Квадраты ага тигез булган тискәре булмаган сан а саныннан арифметик квадрат тамыр дип атала. А саныннан арифметик квадрат тамырны тамыр асты а дип тамгалыйлар һәм адан арифметик квадрат тамыр яки квадрат тамыр дип укыйлар. Тамыр асты тамгасы арифметик квадрат тамгасы яки радикал тамгасы дип атала. Ни өчен ул шундый исем алды икән? Бу сорауга җавапны мөстәкыйль рәвештә эзләгез. Тамыр тамгасы астында торган аңлатманы тамыр асты аңлатмасы дип атыйлар. Димәк, а саныннан квадрат тамыр табу өчен квадраты ага тигез булган, тискәре булмаган сан эзлиләр. Әлеге тигезлекне түбәндәгечә языйк. Бу тигезлек дөрес булсын өчен алдагы шартлар үтәлергә тиеш. Беренчедән, b тискәре булмаган сан һәм икенчедән b-ның квадраты ага тигез булырга тиеш. Дөрестән дә. Мәсәлән, тамыр асты 64 8-гә тигез. Чөнки 8 ул тискәре булмаган сан яки 0-дан зуррак уңай сан һәм 8-ның квадраты 64-гә тигез. 0-дан тамыр алдык. Әлеге шартлар канәгатьләндерә. 0 ул 0-га тигез, димәк беренче шарт үтәлә. Һәм 0-ның квадраты 0-га тигез. Икенче шартта үтәлә. Димәк, әлеге тигезлек дөрес. Тагын бер мисал карыйк. Бу тигезлек тә дөрес. Чөнки 1,3 ул уңай яки тискәре булмаган сан һәм икенчедән 1,3-ның квадраты ул 1,169-га тигез. Игътибар итсәк, арифметик квадрат тамыр билгеләмәсеннән тамыр асты а-ның квадраты ага тигез килеп чыга. Бу тигезлек тамыр асты а аңлатмасының мәгънәсе булганда, теләсә нинди а өчен дөрес. Бүгенге дәрестә без квадрат тамыр һәм арифметик квадрат тамыр төшенчәләре белән таныштык һәм арифметик тамырларны табырга өйрәндек. Күбрәк мисаллар чишү өчен һәм белемнәрне ныгыту өчен сезне практик элештә көтәм.